Әйткәнемчә инде, Азнакай районында спортны бик яраталар, ветераннар особенно яраталар. Бездә ветераннар бик күп, 18 мең. Шуның өчен алар инде скандинавский ходьбада йөриләр. Без бөтен ярышларны ясыйбыз инде бер ике ступень аларга куябыз. Например, менә һәм бүген то принимать итәчәкләр. Ана инде без сабанта көрәш тә, гер күтәрү буенча да, волейбол белән, пляжный волейболлар барсы да ветераннар белән бергә яхшылап эшлибез. Алар инде аннан соң килә спортзалларга, балаларын йөртәләр. Бар. Бар. Бүген инде җыелдык без бассейнына йөзү. Каядыр бер егермедән артык кеше без килде, килде әле һаман килеп торалар. Менә соревнование дип әйтимме, ярыш дип әйтимме, йөзәчәкбез 25 метрга, метрга бүләкләребез бар. Вот, аннан соң башка уеннар бар, шахмат, шашка. Бассейныбыз шул чаклы әйбәт. Җылы, суы җылы. Авылда булгачтын часто мәлләдә шунда шунда үзебезнең сулыкларда йөзәбез ди һәрвакыт. Калдырган юк. Кыш көне кар белән обязательно мунчадан соң дүртәр мәртәбә карга чумабыз. Шулай итеп, авылда инде үзебез генә түгел, калганнарны да шул шундый күңелле шундый спорт яллар оештырырга тырышабыз инде.